Җиһанга яңа көн туды. Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме 3 июнь иртәсендә һәр барчагызга хәерле эш көне, уңышлар һәм яхшы кәеф телибез. Җәй ул ял һәм сәяхәт. Барлык әти-әниләр балаларының каникулларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрү яклы. Каюм Насыйри исемендәге музей китапханә балаларны һәм олыларны үзенә кунакка дәшә. Ә иң элек бу музей һәм аның тарихы белән якыннан танышык. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Каюм Насыйриның 196 еллыгы уңаеннан Яшел Үзән районы Кече Шордан авылында Каюм Насыйри исемендәге музей китапханә эшли башлады. Бүген безнең студиябыз кунагы Каюм Насыйриның туган җирен яңартып торгызу фонды рәисе Асия Гобәйдуллина. Асия ханым, исәнмесез? Хәерле көн сезгә. Исәнмесез. Искәртеп әйтергә кирәк, Яшел Үзән районы Кече Шордан авылы ул инде безгә бөек мәгърифәтче, галим язучы Каюм Насыйрины бүләк иткән изге җир. Һәм күптән түгел сезнең якларда халык шагыйре Равил Фәйзуллин да булган икән, һәм ул менә бик матур сүзләр әйтә. Биредә фидакар, үз-үзенә ышанган, көчле рухлы кешеләр яши. Бу җирдә гыйбрәт алырлык матур эшләр байтак ди ул. Менә бу матур эшләр дигәндә без иң элек инде музей китапханәне күз алдына китерәбез. Шушы елның 27 февралендә безнең авылда музей китапханә сафка басты. Музей китапханәне без 19 елда башладык. Аның урында элеккеге бина, нәкъ шундый бина, үзенең киңлеге, озынлыгы буенча, биеклеге буенча бермә-бер кабатладык. Без бу урында башка бина куярга ничек тә күз алдына да китермәдек. Элек библиотека булган, китапханә булган, ул хәзер дә китапханә. Ләкин безнең китапханә генә түгел, музей китапханә. Безнең җиребез борынгы җир, мәгърифәтчеләр, иң беренче, иң улы, иң сөекле мәгърифәтче Каюм Насыйри безнең авылда туган, 16 яшенә кадәр яшәгән, бөтен нәселе укымышлы нәсел булган. Шул гаиләдә икенче бала булып туган. Башка балалар да төшеп калганнар түгел, алар арасында икенче булып туган Абделкаюм Габделнасыр улы аерылып тора торган булган. 16 яшенә үзенең әтисенең мәдрәсәсендә укып, Казанга киткәч, 15 ел укуын дәвам иттергән. Шуннан аның халыкка хезмәт итүе башланган. Акыллы, үзенең биеклеге, тырышлыгы белән татар халкының үсешенә юл салган. Әлбәттә, без шундый шәхес белән бер авылда туганыбыз белән бик горурланабыз. Шуңа күрә без 15 елда башлап фонд оештырдык. Шул фонд исеменнән ел сайын нинди дә булса үзебезнең концепция буенча эш алып барабыз. Менә безнең чират җитте музей китапханәгә. Музей китапханәбез безнең авылның уртасында бик матур урынга урнашкан. Аның ишек алдында бергә мәчет, Каюм Насыйри акчасына төзелгән 1901 елда төзелгән мәчетне без торгыздык. Хәзер музей китапханә безнең ишекләрен ачты. Анда теләгән кеше килеп, үзенә кирәк булган мәгълүматны алырга тырыша. Мөмкинчелек бар. Безнең библиотека, музей китапханәнең байлыгы 4000 китап булачак. Хәзерге вакытта 2500 китап. 500 экспонат булачак. Шулай да музей китапханә булгач, безнең экспонатларның күбесе ул китаплар. Анасын бит әле бик үзенең шәлекле экспонатлар дип әйтергә кирәк, чөнки менә Әбу Галисина, 40 вәзир, 40 бакча кебек хезмәтләрне сез нәкъ менә төп нөсхәдә саклыйсыз. Ә ничек шулай килеп чыкты? Ни кем рөхсәт бирде сезгә менә аларны төп нөсхәдә сакларга? Беләсезме? Бер тема белән шөгыльләнә башлагач, шул тема белән бәйләнгән кешеләр бер-берсен табалар. Безне Нигъмәтулла абзый Вахапов тапты. Ул үзенең укытучы, Башкортстанда, Күгәрчен авылында яши. Ул үзенең бөтен гомерен китап яратып, тарихи китапларны яратып җыйган. Каюм Насыйрига аның үзенчәлекле
яратып карый Каюм Насыйри персонажына. Шуңа күрә анда Каюм Насыйриның менә шушы төп нөсхә китаплары, ул яшәгән вакытта чыккан китаплар, аннан соң чыккан китаплар, Каюм Насыйридан соң килгән мәгърифәтчелек нурларын таратучы башка шәхесләр китаплары бөтен 36 дәнә без аннан алып кайттык. Әле ул хәзердә безнең белән аралаша, тагын әзерләп куйган безгә материаллар. Анысында барып алырбыз, Алла бирсә, Алла теләсә. Ondan başka da Вахаф Нигъмәтулла абзыйдан башка да, әгәр дә теләгән кешеләр бар икән, без кабул итәбез. Без рөхсәт дип әйтәсез. Без авыл җирлеге аның җитәкчесе Рәис Ринатович һәм фонд белән бергәләп эш иттек, бергәләп концепцияны төзедек, шул концепция буенча барабыз. Чынлапта менә Каюм Насыйри иҗатын, аның шәхесен өйрәнү дәвам итә дип әйтергә кирәк. Менә беләсезме, шундый сакланып калган тарихи документлар буенча Каюм Насыйри гомеренең соңгы көннәренәчә үзен Шырдан авылы крестьяны дип йөрткән икән, әйеме? Менә бу бик үзенчәлекле факт һәм гомумән сезнең менә шушы музей китапханәдә тагын нинди кызыклы фактларны ишетергә мөмкин? Каюм Насыйриның үзенең шушы авыл крестьяны дигәндә дәлил аның паспорты. Паспортның копиясе бездә саклана. Музейда безнең Каюм Насыйрига багышланган китаплар дип әйттем, аның замандагы китаплар, хәзер аңа багышлап чыгарыла торган китаплар һәм башка энциклопедиялар, балалар өчен күп китаплар, 1000 дәнә балалар өчен китаплар. Халык нинди китап китерә, без шуны алабыз да үзенә киштәгә куябыз. Безнең авылда туган Резида Паганиева. Резида Паганиева 20-нче елның октябрендә вафат. Зифер абый, тормыш иптәше, безгә бик күп санлы китаплар Резида апа библиотекасына бүләк итте. Ул да безнең бик зур байлыгыбыз. Без Резида апа белән горурланабыз. Аннан соң әле безнең авылдан, мин да карап әйтәм, 30 елда сәнгать техникумын тамамлап, Мусин Госман Яхья улы дигән художник, рәссам. Ул график, ул беренче татар нәшриятендә график булып эшләгән, бик зур өлеш керткән. Аның да аңа багышланган бурында бар. Аның белән дә без бик горурланабыз, аның турында да материаллар бар, без аның белән уртаклашабыз, безгә килгән кешеләр белән. Анысы менә музейның эче генә түгел, тышкы ягы да бик матур икәнен ассызыклап әйтергә кирәк. Менә күптән түгел, әле бу май аенда дип әйтергә кирәк, Каюм Насыйри истәлегенә таш һәйкәл дә куелды бит. Әйе. Без әйткәнемчә 15 елдан бирле ел сайын нинди дә булса нәтиҗәгә киләбез. Безнең җиребез, авылыбыз ике факт белән билгеле. Берсе аның бөек мәгърифәтче Каюм Насыйри туган, икенчесе бездә булган изге зират. 14-15 гасыр зираты. Җиңелчә генә алганда да безнең авылның борынгы икәнен күрәбез. 14 гасырның зираты, изге зираты бар икән, анда 13 гасыр. Кайбер версиялар буенча алдан да яшәгән кешеләр булган. Шуңа күрә бу борынгы авыл, без моның белән бик горурланабыз. Шушы авылның килгән кунаклар өчен Каюм Насыйри туган авыл булгач, тиздән 3 ел ярым үткәннән соң 2025 елда Каюм Насыйриның бик зур юбилее, 200 еллык юбилей булачак. Безнең республикада бу вакытта төрле чаралар булыр һәм әлбәттә туган авыл, Каюм Насыйриның туган авылы үзен горурланып кына түгел, кирәкчә әзерләнеп каршы алырга тиеш. Шуңа күрә безнең хәзер Каюм Насыйрига багышланган эшләребез бик күп. Без аның кыюсын яңарттык. Каюм Насыйриның Насыйровлар кыюсы аның туган урынын саклап тора. Шул өчен эшләдек. Аннан соң изге зиратта без монумент куйдык. Хәзер инде узып баручы мусафирлар монда нинди урын икән дип үтмиләр, алар белеп укып үтәләр. Кирәк булса табыналар. Аннан соң безнең чишмәләребез бик матур, хәзер күптән инде матур. 16 елда без чишмәләрне үйләре белән ясап куйдык.
Анда Россия реестрына кергән бик борынгы тал бар. Ул талны әгәр дә без хәзер торгызып карап тормасак, ул юкка чыгачак. Без инде күп кенә агачларны югалттык. Ә бу талны Каюм Насыйри вакытында булган, Каюм Насыйри вакытының шаһиты бу талны без саклап калырга тиеш. Ул тал төбеннән чишмә чыга, бәреп чыга. Килгән кунаклар һәр вакытта шунда фоторесимгә төшәләр. Үткән атнада 10 көн элек безнең авылга бик зур бүләк булды. Каюм Насыйрига багышлап, Сабан туе мәйданына төшә торган урында, ул бик матур урын. Шул урында ротонда куелды. Ротондада астында ротонда ул гөмбәз, 4 баганага куелган гөмбәз, металлдан эшләнгән, һәм анда таш имитациясе, металлдан ясалган таш, һәм 2 гранит такта. Берсе Каюм Насыйриның кем икәнлеген языла, икенчесе аның бер кичкенә генә цитата белән барлык гомерен тасвирлап язган бер цитатасы. Анда куйдылар ул ротонданы. Ул инде безнең Лотфулла Нурисламович Шафигуллин бүләге булды. Куеп кына киттеләр, шул вакытта балалар килеп, шунда уйнап, бик күңелле урынга әйләнеп китте. Менә бит субханалла, бик зур эшләр башкарасыз, Асия ханым, чынлап та менә сокланып тыңлап утырдык. Сез Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылы төп мәгърифәтчелек үзәгенә әйләнергә тиеш дигән шундый сүзләр китерәсез. Һәм бу эштә чынлап та зур эшләр башкарасыз. Алга таба да сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз һәм инде бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Тагын бер сүз әйтәсем килә. Татар халкы өчен Мәккәсе дә, Мәдинәсе дә Шырдандыр дип уйлыйм мин. Әйе, чынлап та. Бик зур рәхмәт, Асия ханым. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Замана шартларына яраклашып, Казан үзәгендә берсеннән-берсе калку йортлар төзелә. Бары ул гына дөнья шаукымыннан бераз читләшеп, саклык белән 125 еллык тарих битен ача. Biz дә Дахи Фешн кебек киндердә үз имзабызны калдырачакбыз дигән өмет бу яшьләрне Казан сынлы сәнгать училищесына алып кергән. Менә ул бүгенгенең тарих белән очрашуы. Бинадагы рух, буяу исләре барысы да 19 гасырдагы кебек. 1895 елның 9 сентябрендә Казан губернасы земствосы һәм Казан шәһәр думасының үтенеч язуы нигезендә бер төркем сәнгатькә гашык яшьләр тарафыннан Казанда сынлы сәнгать мәктәбе ачыла. Башлыча ул шәһәрнең Зурлецкой урамында София Вагнер исемендәге хосусый хатын-кыз гимназиясында урнаша. Архитектор Карл Мюфке тарафыннан мәктәп өчен яңа бина салына. Ул Казанның Грузинская урамында, хәзер исә Карл Маркс урамында урнаша. 1917 еллардагы революция җилләре сәнгать мәктәбенә дә шактый үзгәрешләр кертә. Моның нәтиҗәсе буларак халык мәгърифәте комиссарияты карары белән сынлы сәнгать мәктәбе Казан дәүләт сынлы сәнгать остаханәсенә әйләнә. Соңрак исә аның исеме Югары сынлы сәнгать техник мастерскойына үзгәртелә. Уку йортында рәсем, скульптура, архитектура һәм графика факультетлары ачыла. Бары тик 1935 елда гына Татар сынлы сәнгать техникумыннан Казан сынлы сәнгать училищесы барлыкка килә. Шушы дәвер эчендә уку йорты Идел буенда сәнгать белеме бирү үзәгенә әверелде. Училище сынлы сәнгать осталарын, рәссамнар, дизайнерлар, скульпторлар, декоратив гамәли сәнгать осталары әзерли. Без ел сайын сәнгать белеме буенча конкурслар, конференциялар әзерлибез. Шулай ук без сәнгать белемче буенча конкурслар, конференциялар үткәрәбез. Шулай ук без төрле дәрәҗәдәге шәһәрнең проектларда да актив катнашабыз. Мөгаллимнәрнең һәм студентларның эшләре бөтен Россия һәм халыкара күргәзмәләрдә, конкурсларда катнаша. Бездә бик сәләтле һәм белемле укытучылар эшли. Алар күбесе училищены тәмамлап, Мәскәү, Санкт-Петербург институтларда укуны бетереп, Казанга кире кайталар һәм бүгенге көндә безнең училищеда укыталар. Уку йортының дәрәҗәсе турында әлбәттә аны тәмамлаган укучыларның уңышлары сөйли. Казан сынлы сәнгать училищесы дөнья күләменә танылган талантлы рәссамнарны бүләк итә. Сынчы Бакый Урманчы,
Харис Якупов, Лутфулла Фаттахов, Василий Тимофеев, Байназар Әлминов. Сугыштан соң әйдәп баручы педагоглар ил күләмендә танылган дистәләгән рәссамнарны әзерли. Алар бүгенгесе көндә Татарстан рәссамнарының иҗади берлеге әгъзалары. Безнең чорда әле революциядән соң белем алган профессорларның укучылары укыта торган еллар иде. Ягъни Борис Иванович Майоров, Татьяна Михайловна Юдиналар, олы яшьтәге укытучылар иде. Алар әлбәттә аларның тәҗрибәсе һәм сәнгатьне аңлавы бик төптән иде һәм бик тирән иде. Аларның әлбәттә укыткан менә хәзер әйтәләр бит онлайн укыту яки иде. Аны иде өйрәнеп булмый. Ул фақат менә шушы бергә коллективта бергә бер-беренә карап, бер-береннән өйрәнеп, бер-беренең фикерен тыңлап, шулай гына мөмкин. Хәзерге чорда менә 90-нчы еллардан алып училищеның үз программасы булдырылды. Ягъни системалы рәвештә монда укырга кергән абитуриентлар, алар 4 ел эчендә сәнгатьнең нәрсә икәнен аңлыйлар, сәнгатьнең төрле ысулларына өйрәнәләр һәм мин аның системалы булуын әйтеп узар идем аерым. Нәкъ системалы. Шуңа күрә менә шушы югарлыкны дәвам итеп, аны үстереп, киләчәккә киләсе буынырга тапшырырга иде. Чөнки бүген сәләтле укытучы укытырга мөмкин, иртәгә ул китергә мөмкин. Программа ул һәр вакытта бар. Әгәр дә яңа укытучылар килеп, аларның кулларында шушы программа булса, алар шул программа ярдәмендә үзләре дә шушы укытучылыкның эзлексезлеген тәэмин итә алалар. Николай Фешин исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы быел да 4 белгечлек буенча уңышлы гына студентлар кабул иткән. Елдагыча рәсем бүлегендә укырга теләүчеләр күбрәк. Дәресләр әнә шулай тирән тынлыкта, тулаем иҗади атмосферада уза. У нас 4 специальности. Это специальность живопись, самая популярная, самая старейшая. Очень много выпускников, и в том числе Николай Иванович Фешин учился на этой специальности. Затем у нас есть специальность дизайн. Инде алда әйтелгәнчә, биредә 4 белгечлек бар. Рәсем иң танылганы, иң борынгысы. Шул исәптән Николай Фешин да әлеге белгечлектә укыган. Дизайн белгечлеге элегрәк, ягъни 20нче гасырның уртасына кадәр бизәүче бүлеге дип йөртелгән. Әле тагын сынчыларны әзерли торган бүлек тә бар. Ул Казан сәнгать мәктәбе заманнарында ук эшләгән. 2000 елда училищеда декоратив гамәли сәнгать бүлеге ачыла. Әле эшли башлаган заманнарда бу бүлектә керамикадан сәнгать әсәрләре булдырсалар, хәзер исә күн эшләнмәләр ясыйлар. Укучыларда сойланган һөнәргә мәхәббәт уяту өчен иң элек син үзең чын күңелдән үз эшеңне яратырга тиеш. Айгөл Садриева яшь укытучы. Тарихи уку йортында яраткан эшем белән шөгыльләнү мине бәхетле итә ди ул. Я очень счастлива быть здесь. Молодых преподавателей здесь, хороших специалистов принимают. Училище җитәкчелеге яхшы белгечләрне күреп ала белә. Әгәр кешедә үҗәтлек бар икән, һичшиксез ул үзенең сайланган юлында зур уңышларга ирешә ала. Мин биредә укытуым белән горурланам һәм киләчәктә дә яраткан уку йортымның чәчәк атуын телим. Без работы точно не останешься. Выпускники очень востребованы в сфере и современного дизайна, да, и дизайнерские фирмы, и рекламные агентства, и какие-то фирмы, которые занимаются типографической деятельностью, и организацией выставочного пространства, мастерские декоративно-прикладного искусства, мастерские скульптуры. Вот это все, чем занимаются наши выпускники. Да. И большая часть современного союза художников Татарстана – это тоже выпускники училища. И немаловажно то, что и педагоги. Безнең уку йортын тәмамлаучылар бөтен җирдә кирәк. Алар дизайн оешмаларында, типографияләрдә, күргәзмә залларында да, остаханәләрдә дә эшли. Татарстан рәссамнарының иҗади берлегендә күбесенчә безнең уку йортын тәмамлаган студентлар. Училище педагоглары да үзебезнекеләр. Безнең укучылар параллель рәвештә педагогик белем дә алалар бит. Бу бик яхшы күрсәткеч. Димәк, училище традицияләре өзелми, буыннан буынга тапшырыла.
Кеше җаны һәр вакыт матурлыкка сусап яши. Аңа яңадан-яңа тәэсирләр, дулкынланулар, сокланулар кирәк. Чөнки соклану күңел юшкыннарын юа. Менә шундый күтәренке рухта без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.